Исәнмесез, Яңа Гасыр каналы эфирын адымнар тапшыру дәвам итә безнең бу атна чыгарылышында. Ул безне битлек кияргә, өйдә яшәргә өйрәтте. Илдә 1 ел элек изоляция игълан ителгән иде. Тормышның кадерен белергә, табибларның хезмәтен күрә белергә өйрәтте. Сука тоткан егетләр робот белән идарә итәргә дә өйрәнә. Татарстанда фермерлар барлыкка килгәнгә 30 ел. Йөрәк куркак ул эшлиме? Кабат сукбай этләр турында законны эшләтеп җибәргә нәрсә кмашаулый. Законны үтәгән чиракта безнең менә бу проблемалар килеп чыкмас ия. Татарстанда яшәүче халыкларның телендә аралашучы авыл. Әйдә Татарстан. Безнең балалар татармы, чуашмы, русмы, бөтенесе өч телне бик әйбәт беләләр. Без тапшыруны гадәттә узып баручы атнаның мөһим вакыйгасыннан башлыйбыз. Бүген исә беренче урында нәкъ 1 ел элек булган вакыйга. 2020 елның 26 мартыннан безнең тормыш тамырдан үзгәрде. Владимир Путин коронавирус таралуын кисәтү максатыннан ил халкын бер атнага ялга җибәрү карарын кабул итте. Сейчас крайне важно предотвратить угрозу быстрого распространения болезни. Поэтому объявляю следующую неделю нерабочей. Шулай илдә ай ярымга сузылачак изоляция башланып китте. Татарстанда оешкан оператив штаб моны ял дип түгел, авыру таралуга бәйле хәлне зурга җибәрмәс өчен һәркемнең үз өлешен кертү атналыгы дип атады. Бу вакытка безнең республикада чит илдән кайткан 14 мең кеше өендә утыра инде. Балалар бакчалары тормыш алып бару өчен кирәкле оешмаларның эшләячәге билгеле булды. Әйтик, сәүдә үзәкләрендә дарухана белән азык-төлек кибетләре генә ачык иде. Язның иң матур көнендә яшен булып яңгыраган хәбәр 1 елда тормышыбызны ничек үзгәртте. Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Окшарлыклар да иртәрәк кайткан иде, кара каргаларда. Узган ел бу вакытта кар эреп, елгаларда боз ачылган иде инде. Тик без генә табигатьнең матурлыгы белән хузурлана алмадык. Өйләребездә бикләнергә мәҗбүр булдык. 2020 елның язы пандемиядан һәм 6 атнага сузылган үз изоляция режимыннан башланды. Шәһәр урамнары бушап калды. Хастаханәләрдә авырулар саны арта торды. Вакытлыча госпитальләр ачыла башлады. Соңрак Татарстан буенча аларның саны 55-кә җитте. Иртәгә ни буласы беркем өчен дә билгеле түгел иде. Шәһәрләрне ябар алдыннан халык кибет киштәләреннән кырып-сибереп карабудайны алып бетерде. Әмма запаслар җитәрлек иде. Кибетчеләр, фармацевтлар, табиблар, полиция, журналистлар кебек үз изоляциядә дә эшләүче һөнәр ияләре эштән бирелгән махсус белешмә белән йөрде. Шәһәр кырыендагы бакчага барырга яисә әти-әнисенә азык-төлек алып кайтып бирергә, хастаханәгә килер өчен СМС аша код алып рөхсәт булды. Шәһәргә керү, чыгу юллары катгый тикшерелде. Төрле компанияләр математик модель булдырып киләчәкне фаразлады. Аларның берсе авыру таралуының иң кискен чоры 2020 майына туры килеп, бер тәүлеккә 200-гә якын кеше үлүе мөмкин дип белдерде. Шул чорда Татарстан яхшыга өметләнеп, начарга әзерләнде. Республикада йогышлы авырулар хастаханәсе төзелә башлады. 100 көн дигәндә ул төзелеп бетте. Монда өстәмә урыннар булдырылды. Люсина Пахыснетдинова өчен дә бер мәлдә дөньяның асты өскә килә. Хәзер тормышка икенче күз белән карый. Тормышның кадерен белергә, табибларның хезмәтен күрә белергә өйрәтте. Табибларга рәхмәт. Аны бу чорда кем ничек булдыра ала, шулай әйтте. Бер билгесез авыру белән көрәшнең беренче сызыгында торган табиблар һәм медицина хезмәткәрләренең саны республикада 18 меңгә җитә. Пациентлар әлбәттә үзгәрде. Пациентлар хәзерге вакытта сәламәтлекне саклауны башкачарак карыйлар, табибларны күбрәк тыңлыйлар, табиблар әйткәннәрне үтиләр. 20 елда үлемнәр дә күп булгач, безнең пациентлар тормышның кирәклеген, сәламәтлекнең кирәклеген, якын кешеләрен югалткач кына күбесенчә аңладылар. Бу хәлләрне үз күзләре белән күрүчеләр реанимацияны кинода түгел, ә чынлыкта һәм тагын да куркынычрак икәнен аңлаган. Шушы авыруны узганнан соң, үзем аша кичергәннән соң, мин аңладым. Күпме кеше дөньяда ниндидер ярдәм көтеп яши, игътибар көтеп яши. Ярдәм янәшә иде, аны көтүчеләр дә, күрсәтүчеләр дә күбәйде. Волонтерлар саны көннән-көн арта. Азык-төлек кирәк-ярак даруларны да өйгә илтеп бирделәр. Хәл белештеләр, кулдан ни килсә шул эшләнде.
Пандемия чорында республиканың завод-фабрикаларында иң кирәкле саклану чаралары битлекләрне үзебездә тегәргә кереште. Таиф компанияләр төркеменә керүче Полиматиз заводы битлек өчен махсус тукыма җитештерү линиясын ачып җибәрде. Монда бер тәүлек эчендә ясалган тукымадан 12 миллион битлек тегеп була иде. Татнефтькә караган оешмалар саклану чаралары тегә башлады. Бер ел элек без битлекне ничек киясен дә төгәл генә белми идек әле. Баштан булай кидек. Аннан соң булай, кайсы ягы эшке, кайсы тышкы икәнен дә анык кына белми идек. Хәзер инде тормышны битлексез күз алдына китермибез. Хәтта аның берничә түрен үзебез белән йөртәбез. Менә карасы, менә кызылы киемгә туры китереп киябез. Язгы каникулга киттеләр дә кире килмәделәр. Балалар 4нче чирекне өйдән дистанцион укыды. Бу чор Татарстанның бик күп мәктәпләрендә югары сыйфатлы интернетның булмавын ачыклый. Махсус республика программасы булдырып, авыл мәктәпләренә дә зур тизлекле интернет тоташтырырга сәбәп була. Моңарчы сүздә генә булган эшләр гадәткә керде. Интернет мөмкинлекләре ел ачышы булды. Өйдә укып булганын читтән торып табиб киңәшләрен тыңлап булуына төшендек. Концертларны телефоннан карарга өйрәндек. Тамашаларны без хәзер онлайн карарга күнектек. Булай да була икән. Быелгы сезонда онлайн концертлар модага керде. Кайбер җырчыларның интернет аккаунтларына 5000 кеше кушылды. Бу шуның кадәр 5 зал дигән сүз. Тик ничек кенә булмасын, интернет тамаша залындагы мөхитне алыштыра алмады. Пандемияның иң авыр башы икътисадка төште. Бу өлкәдәге югалтулар әле һаман үзен сиздерә. Татарстанда юридик затлар 2011-гә, шәхси эшмәкәрләр 2615-кә кимеде. Пандемия безне гап-гади кул юып йөрүдән башлап, якыннарыбыз сәламәтлеге өчен борчылырга, тормышның һәр туган көннең кадерен белергә өйрәтте. Бер-беребез белән күрешмичә сакланырга өндәгән ел безне тагын да якынайтты. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Шулай пандемияле бу елда без тормышта күп әйберне яңадан башладык. Сиңа кадәр баручы булмаганда юл салуның никадәр катлаулы икәнен фермерлар белә. Бу атнада Татарстанда фермерлар хәрәкәте оешуга 30 ел тулды. 1991 елда аларга җәмгыять каршы булса, бүген күбесе үз тырышлыгы белән хөрмәт казанып, аягында нык басып торучы эшмәкәрләр. Республикада авыл хуҗалыгы продукциясының яртысын диярлек фермерлар җитештерә. 90нчы елларда бөтен Татарстанга нибары 254, димәк бер районга 3-4 кеше булсалар, хәзер бездә 4000-га якын фермер үз эшен алып бара. Сукадан роботларга кадәр узылган озын юл турында Гөлназ Сәйфетдинова. Беренче жылдан только үзем генә шидерем. Аннар кешеләр килә башлады эшкә. Нольдан тотынып абсолютно бернинди склад, бернинди техника югы. Люди должны стать собственниками. И остальные будут на них работать и с удовольствием же будут работать. Земельные паи ведь мы не зря раздали. Да, я согласен. К этому надо расти постепенно. Фермер булырга тиеш хәҗәйен. Тәүге фермерлар киңәш сорап аңа килгән 1991 елның апрелендә Татарстанның фермерлары берлеге теркәлә. Рәис итеп Габдулхак Нәбиуллинны билгелиләр. Ул чакта җавапларга караганда сораулар күбрәк иде ди бискалар җитәкче. Җирне бит эшкә кирәк. Аңа кирәк трактор, аңа кирәк ашламалар. Чәчәргә кирәк шулай авырлыклары. Ул вопросларны ничек хәл итәргә? Бу шурында башланган эшнең нәтиҗәсенә ышаныч зур булмаса да, үз җирендә эшләү теләге зур була. Авыл халкының фермерларга теше тырнагы белән каршы булуына да, төртмәле сүзләренә дә түзәләр. Беренче көн без басуга менеп, менә тырмаларны җәеп куйдык басуга. Шын безнең җир микән инде бу дип, менә шундый хис, шундый җиргә ия булдык, менә үзебезнең җиребез, менә үзебез теләгәнчә эшләбез микән бу җирдә дигән менә бу хис бер качан да онытылмый. Күңелдәге шушы хис барсында җиңә. Колхозда мал табибы булган Габдулахмат Куддусов шулай фермерга әйләнә. Республикада беренчеләрдән булып. 64 гектар җирне шулай бүлеп инде, силабарлыклар ясап, бер елны будай, бер елны арпа, бер елны пар калдырып, шулай итеп инде технологияларын сакларга тырышып, шулай без игенчелек белән эшләп киттек. Игенен дә яшелчәсен дә үстереп карый төрле юнәлештә. 10 ел элек туризмга кереп китә, әмма җирне ташламый. Барсы кышлар издән артык, 15 төрле тавык бар, төрле тукымлы инде. Сукадан башлаган эш 30 елдан соң аны блогер итәр дип кем уйлаган? Авыл хуҗалыгы буенча туризм үзенчәлекләрен ул социаль челтәрдә күрсәтеп бара. 30 ел һаман эзләнүдә, яңалыкка омтыла. Нәтиҗәсе дә бар. Яуширмәдәге тәвә кошлары фермасын белмәгән кеше юк бугай. 20 елда 3 айга 10 меңнән артык кеше кабул итә. Бүген иртәгә кортларны чыгарга әзерлибез. Гафур Зарипов та үз эшен 30 ел элек башлаган фермерларның берсе. Колхоз таралгач үз хуҗалыгын оештыра, бабаларының эшен дәвам итә. 30 баш белән башлаган идек, әтидән алып. Умарталарны бүген көндә 300 башка җитте.
Фермерның кортлары ел сайын 7 тоннадан артык бал бирә. Игенчелек һәм терлекчелек белән дә шөгыльләнә. 850 гектар җирендә арпа, будай үстерә. Йөрәк куркак кул эшлиме? Татарда бер мәкаль бар. Башлап ибәрсәң, Ходай да юлын бирә. Бүген көндә бөтен мөмкинлекләр дә бар эшләргә. Бүген Зариповларда дистәгә якын кеше эшли. Барысы да авылдашлары. Менә шулай авылдагы тормыш учагына сүнәргә бирмәүче тынгысыз затлар ул фермерлар. Син грузчик та, инженер да, агроном да, бухгалтер да, учетчик та барсы да. Вот шул эшләрне булдырганда, значит, инде тырышып торып фермерский хозяйство кирип китәргә була, эшне алып барырга. Россиянең атказанган фермеры Минталип Миңнеханов бүген 355 гектарда бөртеклеләр, бәрәңге, чөгендер, кишер үстерә. Россия, Үзбәкстан, Кыргызстанга җибәрә. Шит базарларга чыкканчы товарын үстерү генә түгел, аны түрү, маркетинг асылларына да төшенергә туры килә. 900 центнерга кишердән урожай алабыз. 90 тонна дигән сүз ул 1 гектардан. 650 центнер столовый чөгендер алабыз, ул 65 тонна дигән сүз. Зур уңышларга ирештек, складларны төзедек, аларны механизировать иттек, автоматизировать иттек. Күп кенә колхоз, совхозлар кыен хәлдә калып, шул проблемалар белән очрашкан фермерларга башлангыч чорда җиңел булмый. Әмма алар тернәкләнеп, кояш астында үз урынын таба. 2010 елдан төрле программалар гамәлгә керә башлагач, җиңел сулап куялар. Кул хезмәтенә алмашка техника килә. Агростартап, ташламалы кредит, техниканы яңарту, терлек алуга киткән чыгымнарның бер өлешен каплау, агролизинг буенча ярдәм. Булар фермерлар санында эш юнәлешендә арттыруга китерә. Развитие сельских территорий программасы бар. Ул программа сүз белән генә килмәй ул. Аны эшләргә кирәк. Безнең фермерларның балалары күбесе авылда кала. 93% авылда калачак. Юл башында 207-ләр бүген республикада фермерлар 4000-гә җитте. 370 000 гектарда көч куялар. Фермерлар дәүләт ярдәмен кулланып үз мөмкинлекләрен арттыра гына. Сыерларны кулдан сау башласалар, бүген фермаларына роботлар килде. Сөтен, итен генә түгел, ризык әзерләп сата. Балык үрчетүчеләр дә, йөзем үстерүчеләр, җиләк плантацияләре дә бар. 30 еллык үсешнең күрсәткече бу. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Фермеры булган авыл яңа көнгә ышанып карый торган авыл. Юлда йөргәндә мин еш игътибар итәм. Яңа йортлары бар икән, урамда балалар күренә икән, юл читендә көтү утлап йөри икән. Димәк, монда я хуҗалык, я җирле фермер бар. Чөнки эш булган авылда гына инфраструктура була, урамында кеше йөри. Марат Әхмәтов бу атнадагы тантанада менә нәрсә диде. Республиканың шушы кыю егетләре 30 ел элек язмышларын үз кулларына алдылар. Алар җир белән ничек эш итеп булуын, хуҗалык алып бару алымнарын күрсәттеләр, җирнең чын хуҗасы булдылар. Фермерлар авылларның берничә өстенлеген билгеләп үтү кирәктер. Беренчедән, кеше җир алып бу заманда үз эшен башлаган икән, димәк ул тәвәккәл кеше. Димәк, аның планы ферма салып кую я 5 гектар эшкәртү генә түгел. Кеше кичкенә адымын зуррак әйбер турында уйлап ясый. Мондый кешеләр гадәттә авылның тоткасына әйләнә. Икенчедән, 1-2 елданмы ул фермер үзенә кемнедер эшкә алачак. Бүген бездә хуҗалыгында 15 авылдаш эшләгән фермерлар бар. Эш урыны авыл өчен хәлиткеч күрсәткеч. Өченчедән, үз эшен булдырган кеше һәрвакыт инфраструктура турында уйланачак. Юлмы, сумы, газмы, тирә-юньне тәртипкә китерүме, моңа әле торган җирендә яшәүчеләр өчен ниндидер матур ял урыны ясап кую, сабантуй, авыл көннәре уздыру булсынмы. Алар шулай ук үз үрнәгендә яшьләрен дә авылга тарта. Бу хакта Рөстәм Миңнехановның әйткән сүзе бар. Человек, который держит огород и животных, занимается благим делом для себя и для других. Мы должны ценить и поддерживать таких людей. Фермер сүзе безнең телгә инглиз теленнән килеп кергән. Ул җире булган эшмәкәр, анда хуҗалык алып баручы дип тәрҗемә ителә. Моңа кадәр җирдә эшләгән крестьяннардан аермалы буларак, бу сүз авыл өчен үзенә күрә модалы да әле. Тагын 30 елдан аларны нинди модалы сүз белән атарлар белмим, әмма бүген алар безнең өчен аягында нык басып торучы җир кешесе, авыл традицияләрен саклап, анда тормышны дәвам итүче. Сез адымнар карыйсыз, дәвам иттерәбез. Без үз тапшыруларыбызда Россия төбәкләре һәм Татарстанда сукба этләренең күплегеннән килеп чыккан проблемалар турында бер генә тапкыр сөйләмәдек. Ул һаман да көн кадагыннан төшми. Менә соңгы 10 көндә аның белән бәйле тагын берничә вакыйга булды. 15 мартта Дәүләт Думасына яңа закон проекты кертелгән иде. Ул хуҗасыз этләрнең санын көйләү буенча төбәкләргә өстәмә вәкаләтләр бируне күздә тотты. Бу канун социаль челтәрләрдә шау-шу уяткач, авторлары аны кире ала. Әмма район шәһәрләрдә булган хәлләр мәсьәләнең хәл ителмәвен һәм булган законнарның да эшләмәвен күрсәтә. Моны хәбәрчебез Рания Абдрахманова Әгерҗидә ачыклады. С ревом пришел, зашел домой, и все там вообще был кошмар. Просто одно мясо торчало там.
Елена Волкованың улына Сухбай эт мәктептен қойтканда ашырым. Уйнарға деп сузылған қолларны шунда оқ тішлеп ала. Рука, вот эта часть, конечно, да, вообще очень страшно было. Қолының менә бу өлеше сөягенә кадәр тишленгән иде. Кытышкыш күренеш. Уң қолын тегәргә туры килде. Хәзер көн сайын қолны бәйләтергә йөрибез. Кытыруга каршы укол салалар. Уколы ставят от бешенства. Октябрьская напала собака. Мынысы Әгіржеде узган атна ахырында булган хәл. Урамыты бер хатын кызга ташланган. Ярасы зур булмаса да, әйләнә тиредә кан гына. Менә бу случай булды, мен аны күрдем, шунда үзем барадырым. Безнең дом янында Октябрьская 10-5. У хатынны тешләде дә сразу анда газ эшчеләр килделәр. Беренче помощь оказайдылар. Мондый очраклардан соң Әгірже халкының куркуы аңлашыла. Үзебез куркабыз. Балаларны этот самый чыгарга тоже куркабыз. Учим детей, чтобы они не бежали, например, от них. Балаларны этләр янында йөгермәскә, курыкканнарын күрсәтмәскә өйрәтәбез. Кемгә куркыныч тудыра дип уйлыйсыз? Бөтен кешегә тудырадыр инде ул. Бигрәк тә балаларга. Ел башыннан Әгірже үзәк хастаханәсенә әлеге проблема белән 26 кеше мөрәҗәгать иткән. Без тешләнгән урыннарны карыйбыз. Аларга беренче ярдәм күрсәтәбез. Аның өчен безнең больницада бөтен препаратларда да бар. Пациентлар кирәк булган очракларда больницага салына, яки алар поликлиникада амбулатор лечение алалар. Татарстан буенча былтыр этләрдән зарланып шундый 10 меңләп мөрәҗәгать теркәлгән. Ни өчен мондый хәлләрнең саны артасың? 2020 елда гамәлгә кергән яңа закон Сухбай этләр белән проблеманы хәл итәргә тиеш түгел идемени? Ул эшләсә, Әгірҗедәге хәлләр кайдан килеп чыккан? Беренче сәбәбе биредә Сухбай этләрне тоту белән шөгыльләнүче оешма булмаган. Проблема системная. На сегодняшний день проводимые торги по выбору специализированных организаций очень часто оказываются безрезультатными. Бүген махсус оешмаларны сайларга мөмкинлек бирүче аукционнар еш кына нәтиҗәсез уза, катнашырга теләк белдерүче юк. Әйтик, быел 2 тапкыр аукцион уздырдык. Кайбер оешмаларны катнашырга чакырдык. Килергә теләүче юк. Сәбәбе яңа закон кергәннән соң махсус оешмаларга таләпләр дә катгыйланды диләр. Шуңа районнар 2 ут арасында кала. Бер якта эт ташлану очраклары арту, халык мөрәҗәгатьләре, икенче якта законның үтәп булмый торган шартлары диләр районда. Әмма проблеманы хәл итеп була дип саный белгечләр. Ул законны үтәргә кирәк. Бу законны үтәгән чиракта безнең менә бу проблемалар килеп чыкмас ия. Димәк, законны үтәүнең беренче адымы этләрне тотучы оешма табу. Узган атнада хөкүмәт җитәкчелеге районнарга мондый килешүләрне тизрәк төзергә кушты. Әгірҗеләр бу атнада шул эш белән шөгыльләнде. Махсус оешманы бөгелмәдән тапканнар. И на сегодня, вот благодаря нашим усилиям, удалось привлечь единственного пока желающего исполнителя из Бугульминского района. Представьте. Икенче мәсьәлә этләрне асрау өчен урын булдыру. Приютлар җитмәү Россиядә кискен проблемаларның берсе. Казанда рәсми рәвештә эшли торган бер генә оешма бар. Районнарда алар юк, булганнары да шәхси. Бу эшне үз өстенә алган районнарда бар инде. Узган чыгарылышларның берсендә Аксубайны мисал итеп китергән идек. Хәзер Әгірҗедә дә алар үрнәгендә эшләргә җыйналар. На сегодня совместно с инициативной группой жителей. Бүген Әгірҗедә яшәүче битараф булмаган кешеләр ярдәме белән беренче тапкыр приют ашарга җыйнабыз. Впервые в Агрызском районе приют для бездомных животных. Әгіржеде төзеләчәк приют менә шушында тимер юл янәшәсендә булыр дип планлаштырыла. Моның өчен 60 суты җир бүлеп биргәннәр инде. Бинаның төзелешенең бер өлешен быел тәмамларга җыйналар. Анда 10 этне карап тотып булачак. Алга таба приют тагын да зурайыр дип көтелә. И вот сейчас снег растает, мы будем его заниматься строительством. Менә карары бетүгә төзелеш башларга җыенабыз. Ветеринар булып эшләүче танышларым бар, ташламалы стерильләштерү турында сөйләшеп куйдым инде. Үзем дә шул приютта эшләргә әзер. Законның үтәлеп бетми торган тагын бер пункты эт тотучы кешеләрнең хайваннарга карата җавапсыз мөнәсәбәте. Урамда Сукбайлар гына түгел, йорт этләре дә бар. Шуңа хуҗаларына вакцина ясап торырга киңәш итәләр. Ул һәр бәйләүдә торырга тиеш беренче, икенче вакытсы үзләре чыкканда прогулкага менә бүләк итәргә чыккан вакытта инде булырга тиеш аларның намордник, ташлану очраклары булмасын өчен безнең ветеринария Әгірҗе ветеринария берләшмәсе тарафыннан аларга вакцинация ясала инде. Узган ел безнең булды где-то 1600 иткә вакцинация ясалды. Йорт эте дә кешегә ташланырга мөмкин диләр, аеруча яз көне. Хәзер этләр нәсел калдыру өчен үзенә пар эзли, шуңа тешләү очраклары арта. Әгірҗе районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Хәзер кадакка күчәбез, сүз Данил Сафаровка. Исәнмесез. Әле бер көнне генә сөйләгән идек. Казанда торак бәяләре артуга сөенергә кушты Илсур Метшин. Әйтик, сез гомер иткән фатирыгыз 3 миллион сум торган иде ди, ә шушы 1-2 елда ул 5 миллионга менде. Үзебез дә сизмәстән байып куйдык. 50 тиендә 20 тиен
Була җикмәш дигән. Күңелле математиканы бу атнада Петербург полициясе җитәкчесе дәвам итте. Ришвәтнең уртача күләме артуына шатланган ул. Элек 104 мең булса, хәзер 287 мең икән. Мантыйк мондый: әгәр ришвәт бәясе арта икән, димәк мәсьәләне коррупция юлы белән чишүдә авырлаша. Это отрадно, дип тә өстәп куйды полиция җитәкчесе. Сез сизәсезме, дөньяда ниндидер параллель математика һәм параллель мантыйк логика бар бугай? 15 тиендә 15 тиен була 25 тиен. Энгельс шәһәрендә әбине банкка носилка белән алып килгәннәр, белешмә алу өчен. Бу кадрлар илгә таралды. Монда гаеп атта да, тәртәдә дә бар бугай. Бер караганда банк хезмәткәрләре кансыз күренә. Икенче яктан, канун буенча теләсә кемгә белешмә бирә алмый бит инде алар. Телефонга кушымда куярга яки өйгә нотариус чакырырга тәкъдим иткән булганалар. Әмма әбекәйнең туганнары тамаша ясарга булган күрәсең. Әбит банклар бездән нидер кирәк булганда үзләре килеп җитә. Миңа мәсәлән ИП өчен исәп-хисап ачканда эш урыныма килделәр, шәраб кыстырып, ышанасызмы? Ә хатларын җибәргәндә конфет ябыштырып җибәрәләр. Маркетинг. Һәм менә шушы әби. Шушы кадрлардан шамалагыз инде. Банкка әбидән нидер кирәкме, әллә әбигә банктанмы? Кредит ипотека мәгълүм түләргә, ишне унитып түләгән иң кызыклы заманда. Казан циркында филләр сугышын күргәнсездер инде, яңалык түгел. Бөтен дөньяга танылган автоузышчы Льюис Хэмилтон бу кадрларны Инстаграмына элде, аны 21 миллион кеше укый. Хайваннарны җәберләү кайчан бетәр янәсе? Аңа Запашный җавап бирде: юлларда меңнәрчә кеше һәлак була, ә син автоузышчы буларак югары тизлекне популярлаштырасың, диде. Кадакны исә үзебезнең татар дрессировщигы Газинур белән тамамлыйбыз. Василий белән бутамагыз. Күрегез сыерларын ничек өйрәткән ул, ишекне үзләре ача. Менә ишенче рейсны ашатырга керәм, хайваннара хәзер. Менә бу ишекне хәзер мин бер өйрәтеп куйган хайван ашырга тиеш. Менә күтәрелеп китте ишек. Трактор тавышын ишеттешкә ул килеп җитә баса. Менә шул көн сайын ишекне ачам инде. Трактордагы бу дрессировщик абый Гөлназ Сайфетдинова сюжетындагы фермерларның берсе булмадымы икән. Без хәзер кабат авылга китәбез. Эфирда Әйдә Татарстан сәхифәсе. Ул республикада игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Татарстанның күп милләтле авыллары һәм аларда яшәүче милләтләр тормышы турында. Бу атнада без Опаста булдык. Карагыз әле, монда гомер итүче чуашлар ничек безне дә уздырып татарча сөйләшә. Әйдә Татарстан, бүген без Опас районының Табар ширкене авылында. Әлеге авылның исеме тарихы кызык. Риваятләр буенча берничә 100 ел элек әлеге Табар елгасы буена берничә чуаш гаиләсе килеп урнашкан. Елга буенда бик күп ширкиләр ышкан булган. Шуңа бәйләп авылны да Табар ширкене дип атаганнар. Икенче бер риваят буенча Табар елгасында үрдәкләр күп була. Рус телендә аларның чирка, чирок дигән төре бар икән. Шуннан килеп чыккан булуы да бар дип фаразлый авыл халкы. Бу безнең Чувашта гына булган. Лизавета Картапова шушы авылда туып үсә. Быел 80 яшен тутыра. Һаман да авылның алдынгы артисты чувашча, русча, татарча җырлый. Кайсын гына йырлыйм микән. Күңеллесен. Агым су, акмый кирәкә. Брендим по-чувашски, а кундаш кулчукча бирен. Без инде татар малайлары белән, чуваш малайлары белән бергә үскән, бергә йөргән, уйнаган, даже это не было различий у нас. Аның фикеренә яшьләр дә кушыла. Монысы Муштаковлар гаиләсе. Сез үзегез шушы авылныкымы, үзегезнең гаиләгез белән таныштыгыз? Мен монда туган инде бу авылда, үскән, эшләгән, мәктәпне бетергән инде. Кичкенәдән татарлар белән дус булып, аларның да телен өйрәнеп үстек ди гаилә башлыгы. Алар бер-берсен тылмашсыз гына аңлап калмый, бер-берсенең телендә аралаша. Эштә безнең большинство менә урысча, татарча, чувашча инде. Менә шулай сөйләшергә гәнгән инде, менә безнең дә инде да ди, юк ди, бабай ди, менә кичкенәсе ди. Күз алдыгызга китерегез, Чуваш гаиләсендә тәрбияләнгән менә бу кызчык София дә бабасына татарча дәшә. Мин үземдә инде Чувашдан килгән, монда инде Чувашдан килгәнче бар техникумны
Оқып бітірдім, жанырсымында келге келген. Боғада оқығанда татарша сөйлешедірек. Муштаковлар шушы авылда эшлейді. Табар авыл хуҗалыгы предприятиесе тірлекчелек белән шөгыльләнә, иген үстерә. Хезмәтнең дә, хөрмәтнең дә башында гаилә торса, икенче урында мәктәп дип саный авыл халкы. Ә монда уку йорты гади түгел. Мәктәпкә килеп керүгә менә шушындый үзенчәлекле стенд каршыла. Анда татар, рус, чуаш һәм башка телләрдә төрле сүзләр язылган. Мисал өчен дус чуашча юлташ була. Туган ил чуашча сершиф. Рәхмәт сүзе чуаш телендә тафтапуш. Балалар сайлаганда безнең чуаш балалары татар телендә туган тел кебек сайлап алалар. Безнең балалар татармы, чуашмы, русмы, бөтенесе өч телне бик әйбәт беләләр. Авылның клубы да мәдәният үзәге генә түгел, шушы җирлектә яшәүчеләрнең бер-берсенең тарихы, әдәбияты, ризыклары белән танышу урыны да. Бу чуашларның милли эчемлеге сыра. Аны кылмактан ясыйлар, һәр хуҗабикәнең үз рецепты. Без бөтен бәйрәмнәрне хәзер бергә уздырабыз инде. Бөтен милли ризыкларда чагыла инде. Алар безнекен ашыйлар дигән инде. Алар без аларныкын. Табар Шекрин авылында барлыгы 386 кеше яши. Шуларның 88% чуашлар, 11% татарлар һәм 1% башка милләтләрнең. Бу башка милләтләргә керә урыс, мордва һәм украиннар. Монда барлык үткән милли бәйрәмнәрдә алар бергәләшеп, күмәкләшеп шул үткәрәләр. Күптән түгел генә шундый бәйрәмнәрнең берсе май чабуда авыл халкы җыелып күңел ачты. Шеварни я тебе саламладым. Мин чуаш үзем милләт буенча, яшибез Татарстанда, шуңа эш телебезне беләбез, русча да, татарча да, чуашча да сөйләшәбез. Сөйләшеп кенә калмыйлар, чуаш кызлары монда татарча шигырьләр дә иҗат итә әле. Дус яши безнең районда татар, чуаш, урысы, матур гөлләргә күмелгән һәрбер йортның турысы. Сюжетны Алинәнең шигырен дәвам итеп тәмамлыйсы килә. Татарда Корбан бәйрәме, чуаш симек үткәрә, бер районда дус яши ул аның данын күтәрә. Апас районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Эфирда кабат бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыгыз.